ауыл үшін, халық үшін шулай бит мотор итеп капиталь ремонт үткәрелде. Кыска вакытларда эшләгән Колос төзелеш компаниясына бик зур рәхмәт, төзүчеләргә сыйфатлы итеп аларны җиренә җиткереп эшләделәр. Хәзер шәһәргә әйләнеп барасы, инде мәдәният йортлары шундый мөмкинлекләр туды, авылдан китәләр менә шунысы гына кызганыч. Хочется верить, что такие места, как сельский клуб, как мы сейчас были на открытии фельдшерского центра, они станут притяжением для того, чтобы молодежь оставалась в селах, для того, чтобы был досуг, для того, чтобы, соответственно, села развивались. Hürmetli qonaqlar, җитәкчеләребез, бүген безнең куанычны уртаклашырга килгәнегез өчен, безгә шундый матур мәхәббәт бина бүләк иткәнегез өчен Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте яусын сезгә. Янбулат авылы халкы, Тәмте авылы халкы бик тырыш халык. Кичкенә авыл ул үз мәдәнияте белән, үз гореф-гадәтләре белән аерыла. Безгә бу мәдәният йорты бик кирәк иде. Чөнки бу мәдәният йортында bir тапкырда, bir бәйрәмдә үтмичә калганы юк. Berniga da qaramay, mana